Сәләт ул минем өчен гаилә, сәләт ул минем өчен мөхит һәм сәләт ул минем шундый илһам чыганагы. Башка җирләрдә һәрбер кешенең гаиләсе бар. Әмма сәләттә шул бер атнага 18 көнгәме, 21 көнгәме без бер зур гаилә. Ребята заинтересованы, и я действительно рад такой возможности поделиться с ребятами. Ребята все просто заряжены на успех, заряжены побеждать в жизни, а что может быть лучше этого? Балалар, әйдәманнар, баш итәкләр, бүтән сәләтлеләр бер дулкында булганга, аларның монда булган сәләтләре, талантлары 100 тапкыр артып, алар үзләрен күрсәтеп, ачылып үсеп китәләр. Мин үзем монда хәзер әни ролендә килдем. Һәм минем балаларым да монда. Һәм минем балаларым сәл кеш булырга хыялланалар. Минем иң зур максатым ул минем балаларымның киләчәктә шулай ук сәләттә үсүләре. Кички чаралардан иң яратканым презентация, үз аланны презентациядә күрсәтү, үз кешеңне күрсәтәсең, ясаган адымнарыңны күрсәтәсең. Мин монда бик күп дусларымны таптым. Алар миңа бик күп көч, дәрт бирделәр һәм инде мин монда басып торам, алар ярдәме белән генә. Сәләт ул безнең үткәнебез, ул безнең бүгенгебез һәм ул безнең киләчәгебез.